Уңган хуҗабикә тәҗрибәле зоотехник, оста бакчачы, яраткан әни һәм кадерле зур әни. Сүзебез югары Нурлатта гомер кичерүче Нурания Мифтахова турында. Тумышы белән Нурлат районыннан булмаса да, аны һәркем үз итә, яратып, безнең Нурания дип йөртә. Нурания апа белән Рифкат ага еш кына яшь чакларын искә төшереп утырырга яраталар. Балалар үскән, инде оныклар буй җитеп килә. Әнә 3 яшьлек Алмаз да шаугыр килеп уйнап йөргән апаларыннан бер дә калмый. Дәү әнисе белән дәү әтисе янында бетерелә. 6 анагыбыз бар, 3 балабыз. Хәзер шул әгәр тормышны матур итеп яшәсен килсә, булсын дип яшәргә кирәк. Шуны һәр любой шуналган вакытта тырышып, булсын кашасаң, ярарла дип кул сетәсәң, ул тормыш бармый ул. Булсынга тырышып эшләргә кирәк. Шул вакытта яшәр. Шул вакытта бәхетең була, тормышың ямьле була. Нурания апа яшел үзән кызы. Тормыш иптәше Рифкат ага белән Әтнә техникумында укып йөргәндә танышалар. Бергә тормыш корып җибәрүләренә дә 43 ел була икән. Рифкат аганың да Нурания апаның да хезмәт кенәгәләрендә бер генә һөнәр язылган. Алар икесе дә зоотехник булып эшли. Нурания апа Татарстан Республикасының от казанган зоотехник исемен йөртә, медаль белән бүләкләнә. Икәүбергә әйләнешеп, менә Хафизов исемендәге колхозга эшкә зоотехник булып кайттык. Хафизов бабай безне сразу зоотехник итеп билгеләде. Элекке менә МХО бар безнең терлек симертү буенча откормышный комплекс. Шунда икебез дә эшләргә тотындык. Эшләгән дәврдә инде төрле вакытлар булды. Авыр вакытлары да булды, җиңел вакытлары да булды, ләкин без барбыр үзебезнең эшебезне яратып, үзебезнең булган белемебезне файдаланып эшләргә тырыштык. Тыңлыйлар иде инде безне. Нәрсә әйтсәк тә. Бу әле яшь кешеләр буларны безне тыңламыйк дип, алай каршы килеп тормадылар, рәхмәт җасын барсына да. Хәзерге көндә дә исәнме, начальник дип, старший дип әйтә, шулай торып, хәзер дә исәнләшеп узалар. Минем әним искиткеч кеше. Ул искиткеч игелекле, күршеләргә һәр вакытта да ярдәмчел. Күршеләргә генә түгел, бөтен авыл халкына ярдәм итеп яши ул. Ул шунардан тәм таба. Шуның белән яши, алар өчен шатлана. Аларның кайгысы булса кайгыра, алар өчен шатлыгы булса шатлана. Гилләр үстерергә ярата. Матурлыкны ярата, чисталыкны, тәртипне ярата. И безне дә шунарга өйрәтә дип әйтергә. Хәзер Нурания апа якыннарының яратуларын тоеп, бәхетле гомер йомгагын сүтә. Әнә игезәк оныклары Алиса белән Айсылуны дин нигезләренә өйрәтә. Кызлар да әбиләре белән 5 вакыт намаз укый, гарәпчә укырга, язарга өйрәнә. Biz döveniga һәм дәвәтигә килергә бик яратабыз. Biz дәвәнигә яратабыз. Biz аның белән намазларны укыбыз. Biz аның белән пешерергә өйрәнәбез. Ятам яладырдым чала бой тотам тарамаса маманрынсын бела леля хайла Мухаммад Расула рабанатина фидина хазанату ва фирахирати хазанату ва кана вазнафан. Эшләп аргач барысы да табын янына җыела. Бакчада өстәл түрендә самавар кайнап утыра. Бизәкләп эшләнгән беседкада тәмләп чәй эчә алар. Балалар дәү әниләрнең пешергән тәм-томнары белән сыйлана. Өстәлдә яңа гына түтәлдән өзеп алган помидор, кыяр. Бакчачылык шулай ук Нурания апаның яраткан шөгыле. Авыл җирендә яшәгәнлек белән, авыл җирендә үскәнлек белән мин бакча эшләрен бик яратып эшлим. Бик яратып эшлим. Миңа Валиулла бәй әйтә, кызым, сиңа агроном булып укырга кирәк булган дия. Һәр вакытта да менә помидорлар үстерәм, кыярларым, бұрышларым, ана гелләр кебек үсеп тора. Менә шул эшләремне яратканга күрә Аллаһ Тәгалә миңа бәхетемне дә биргән инде. Тиздән Нурания апага 64 яшь тула. Хәер, аңа бу яшьне биреп тә булмый. Эшләгәч картайырга вакыт калмый икән ул. Иң мөһиме, күңелең яшь булсын ди тынгысыз хуҗабикә.